Әйдә тагын берне кештик кенә. Я. Ничек? Бераз гына җибәрдеме? Әйе, җибәрде. Язмыш дигән. Беләсеңме, Гөлфия? Мин бит аңардан, Дилфузәдән кечкенә чактан ук куркайдым. Мин аңардан зур булсам да, ул мине гел кыйный торган иде. Әтиәни мине сүгә, ул бәйрәмдә күлмәк штаннарына хәтле мин җуайдым бит. Әнкәй. Гел шулай кыйынлыкта үстем инде. Ул килеп кергәч, йөрәгем жу итеп китте. Шул куркыныч заманалар кире кайткандай булды. Гел кыйный иде. Миңсифа, тынычлан. Әйдә, җырлыйк әле. Син бит авылда беренче җырчыйың. Әйдә, башла. Ах, чәчәкләр кебек кар ява. Хәтерләтеп ямлы май кичен, шомырт чәчәк аткан тугайда, җөргән идек икәү дур кичеп. Шушы бит әйме? Әйдә җырлыйбыз. Шомырт чәчәк аткан тугайда, ай Миңсифа җөргән идек икәү дур кичеп.